Хөрмәтле караучылар, менә 2-3 көндә инде без булдык Карабаш авылында, Бөгелмә районында. Төрле-төрле теге тормыш якларын күрдек аларның. Бигрәк тә Лениногорский ошады, бик матур ясаганнар. Хәтта алар бөтен нәрсәсен, мәчетләренме, юлларын, су буен матурлап тырышканнар инде, тырышканнар. Шуны әйтәсем килә. Бер адәмнең фикере бар бит, имеш. Иң уңай тормышка 150 меңлек санлы, 150 мең санлы шәһәрләр дип. Бәлки шул дөрес тәдер инде. Менә карыйбыз, машина. Бездә ярты миллионнан артык улап тора машина. Кайсы вакытта урысча әйтмешли ни була? Тро... Нәрсә әйтәләр? Пробка. Бигрәк шундый катлаулы. Теге чыгарылышта грузин ресторанда сөйли башлаган идем. Анда 97 елында булган чакта ни утырдык без шул. Аларның исеме ничек әле? Чахахбили дә түгел, инде шундый бер ни пилмән шикеллеме? И, тагы оныттым инде, хәзер әйтәм. Безнең мантыйга ошаган. Алар менә барысы да безнең өчпочмакны треугольник дип чукындырып ташлыйлар, аларга була. Ә без имеш аларның бик авыр нәрсә инде өчпочмак. Өчпочмак, мәсәлән. А аны имеш бик авыр аларга әйтергә. Татарстанда яшәп торалар. Ә без чит Грузиядән торып, без аны имеш э, белергә тиеш ничек исеме. Шул инде манты имеш, диер дә куй. Әйтәм, самсаны я теге тагы нәрсәләр четырехугольник дип бер дә әйтмиләр. Юк. Э, мәсәлән, а моны имеш татарныга ничек яратмыйчы, җине сөймиче татарга рәхмәт әйтергә кирәк. Хатта мин әйтәсе килә, Самарада булдым тимер юлы вокзалына. Анда урыс булып алар өчпочмак дип язганнар. Ырымбурда, мәсәлән, вокзалда урыс булып алар өчпочмак дип язган. Безне күтләк, күтләк татар Алсыннар дип, ялагайланып, күтләкләнеп, баш иеп, треугольник, треугольник дип базарда китеп баралар. Треугольник, треугольник дип татар хатыны. Ник син үзеңне кимсетәсең, милләтебезне, телебезне? Каһәр суккыры. Горурланып өчпочмак дип ә нигә әйтмисең? Синең исемең бер Фаягөлдер, ә син Фай дип үзеңне йөртәсеңдер әле, күтләкләнеп теге. Аларның исеме уңаймы безгә, без әйтәбез. Шунда да әйтәбез бит. Юк, менә без күтләкләнеп шул баш иеп, кимсет, үзебезне кимсетеп, шуны аптырыйм инде менә. Шул әйтәсем килә, гафу итегез. Кызып киттем бераз. Шуны әйтәсем килә. Шунда имеш алган их, алар ди пенсиясе дә юк, аларга бераз ярдәм итәләр ди, шул Грузиядә ул вакытта булган ди. Бераз ярдәм итәләр. Шул ди, менә шул ике порциягәме җитеп тора ди, без ашаганны. Менә әйтәсем килә ничек. А монда карасың, барасың ресторанга, грузинский, бер кеше юк, кердем буш. Бәяләр караган идем, аңладым нигә буш. Ул әйтәләр, Урысча әйтмешли, солидная фирма булса, ул аны китерие, мәсәлән. Менә песи мин. Тычкан тоткан, наверное. Я ремя ашатмыйм. Тычкан тоткан бу. Е, котлыйбыз сине. Каскыр. Тычкан тоткан, кара. Молодец. Песәй молодец. Әйтәсем килә, миңа Алла рәхмәте яусын. Карабаштагы дустым Фәрит Нәбиуллин зур бер ат колбасасын бирде. Мин аны киләм, киләм дә бер ябык песәйне күрәм дә бер кисәген бирәм анарга. Ябык берне күрәм дә бер кисәген бирәм аларга, шатланып ашыйлар. Ә кирдем татар татарлар эшләгән нигә ашханага әйткән идем, алар бирегез әле авыз итик. Мин әйтәм, юк, песәйләргә бирәм мин, сезгә бирмим. Ул имеш миңа әйтә, Ул алар ди, әйткән ди Аллаһ Тәгаләгә, бер бәрбер безне ашатмады. Мин әйтәм, Аллаһ Тәгалә күрә үзе, ашатабызмы, юкмы. Менә күрдегезме, каршыма килә. Бәлки анарга колбаса бирергә мәллә. Хәзер. Менә дустым колбаса биргән и. Колбаса бирде менә дустым. Ә, менә атныкы. Шуны мин тешлим дә бер читен песәйгә бирәм әзрәк. Хәзер менә песәй. Эй. Кил менә, мә, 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 мә. Менә, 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 менә. Күрми дә шуны. Менә. Вот. Теге тычкан тоткан. Ашый бирсән ул тычканын. Вот. Күчтәнәч кара баштан сиңа. Күчтәнәч күп булмый. Безгә мин ел саен теге каникулга кайткан, каникул, Эй, отпусктан кайтканда әни мәрхүм бирәдри тавык, бер банка каймак миңа. Абыйларым авылда һәркайсы икәү, өчәү бер банка каймак, үрдәк. Тавык димәйм инде, ялган, дөрес түгел инде. Үрдәк, үрдәк. Шуннан соң апама әти-әни бирәдри бер үрдәк, бер банка каймак. Хатта миңа да имеш тагы өстәп ни ди. Апаңа апарып бир, әтинең сеңлесенә. Анардан 14 яшькәме кече, Чаллыда, шул шәһәрдә үлеп китте инде ул элек 8 елны. Шунарга да имеш. Үрдәк белән апарып бирде каймак. Мин бер вакытта азар шуларны күтәреп алып бардым апама. Зур үрдәк инде авылныкы. Зур банка каймак авылныкы. Әллә ул шаяртып әйтте. Апабыз әйтә. Күчтәнәч күп булмый инде, диде дә суыткычка куйды. Шунда миңа юньләп ашата ашатма. Калган ашын ашатты имеш. Әллә инде, әллә бәрәңге кыздырган шуны искене. Ә үзе имеш э, сарык итен алдым базардан ди. Бала, бер балам килде, икенчесе дә менә килә. Шунда әйтмим менә имеш, кал, бергә ашабырсың дип. Шуннан соң мин кайттым да, әнигә әйттем менә. Күчтәнәч күп булмый дигәнем. Хатын-кыз, хатын-кызга беләсез бит инде ничек алар, мөнәсәбәтләре үзгәрә. А, алаймы, диде әни мәрхүм. Башка җибәрми башлады анарга. Шуннан соң бер вакытта мин барам инде, мин әйтәм, апа, мин киттем отпускка. Ул белә инде, что анарга күчтәнәч җибәрмиләр. Белә, мин анда бишбармак ашыйм, Алла бирсә, авылда әти-әни дә. Ул әйтә, бишбармак күбрәк аша. Син кайткач, ди, корсагыңны яларбыз, ди. Менә шулай шаяртадыр, чөнки ан атасы да шаяртырга яратадыр. Менә. Грузиннар турында әйткән инде теге. Исегездәме, мин киттем шул теге э, ачуым килеп, э, өчпочмак турыннан үзләрен кимсетә дип, э, треугольник дип шуннан киткән идем. Шул әйтәсем килә, нәрсә менә, беләсезме? Рестораннары зур. Алар кеше анда күп утыра ала. Кемдер кофе эчә, кемдер, мәсәлән, анда әллә нәрсәләр грузин ризыкларын ашый. Ул бит әгәр дә күләмдә бик күләмле, зур күләмле чыгарса аларны, җитештерсә, кеше килеп, ә хакын төшерсә, ул кеше гел килеп торыр. Чөнки кеше хакына алданган була. Ә бәясе югары бәя булса, кеше куркып бер килә дә башка килми. Шулай әйтәсем килә ул. Ник ул нитрәк? Хәзер беләсезме кеше аракыга бер эчүгә акчасын жәлләми. Анарга кемгә кирәк шундый ресторан? Беләсезме шул аларның сыйфатлары да, тәме дә алай түгел инде барыбер. Мәсәлән, э, чит илдә шул рестораннарына барсаң, аларда оста кешеләр эшли. Ә бездә юк, кулларына килми. Тяп-ляп Одессада племянницам апарган мине. Дерибасовская, грузинская кухня дип. Шундый урысча әйтмешли в рот не возьмешь. Анда да миңа племянница ачуланып, аннарга бир имеш ни чаевые күбрәк. Алар ди шуның өчен эшлиләр. Мин әйтәм, алар юньләп пешерергә өйрәнсеннәр дидем. Шунда яратмады. Ә чиган кызы килгән дип акча биргән идем, котырынып китте миңа. Алар ди пычрак ди попрошайка шуларга бирәсең. Менә мин әйтәм, ничек хатын-кызлар белән авыр икән, уңайсыз икән тормышта бу егетләр. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Гафу итегез, мин анда кызып киттем. Э, аның сәбәбе бар, инде чыдый алмыйча, чөнки бик шундый тормыш безнең оеша инде. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, сау булыгыз.